mektep yolları. Yaşıl kırmızı. Hazırgi turu Udmurtiyani Karakulini degan avulga bulamı indi rayonning sentrida da Kama boyunda bizning rayonda как раз Kama bilan Ag'ida kelib qo'shila. Tegi yoqda qarshida Bashkiriya, ostara tursan Aqtanish rayoni, orttaraq Agarji rayoni. İki qizim, 4 onag'im. Boy ekansiz. Bir kishisi. İki bala var, 4 tanık var. Buna şu Kaybolov Tevfik, Ati İsmail'e. Edre okudum sizde. 8'den değil, 5'ten. 8'den tamam koydum. 9'unda bitirdim. Ta ikinci yıl Allah'a versem ya tağın 50 yıl bula. Nasip bulsa tamam koydum. Sen bulsa. Заслуженный пенсионер. Tüben Kamı'da 2 balamız var. 4 tanıkımız var. Altı sütü. 26 sütü. Rahmat. Men Şagaliyeva Salma edim, hazır Salihova buldum. Qo'mga kuyovga chiqdim, 45 yil mana bu yil. Qo'mda da Almattada turamiz. Isen sağ Allah'a şükür. Mana aytganlar bit birov 2 kishi сөйләшә икән иде. Очрашуга барам дигән егез, очрашалдыгызмы дигәч. Баруым бардым, ләкин берсе дә үзе килмәгән иде. Кайсының әтисе, кайсының әнисе дигән. Шуның кебек әти-әниләр булып килдек инде. Кешене дә танымады, күршәҗек диде. Салманың әнисе килгән дигәннәр. Әзрәк кенә уйлап торсам, әдәләт. Менә шу әле күбебез таныштык инде, Аллага шөкер. Менә шу Әйе, Зелира давай. Шу. Мен Халиуллина Зира олам. Хәзерге Сулгатуллина Зира. Хәзерге вакытта Недер авылында яшәп торабыз. 2 балабыз бар, 5 онагыбыз бар. Местная. Мен Нагыманова Венера, классында оқыдым. Хәзерге вакытта Түбән мактама шәһәрдә яшәйм. Шул 3 балабыз иде, 2 балабыз калды инде. Берсе вафат булды. Шул 3 балага 3 анагыбыз бар. Мен инде шул дедим. Бывшая Рахматуллина, Хазир Едиханова, Мишар Хатуна. Их родила, 4 воспитала, 5 внуков. Хазир Лягушка путешественница, Ханты-Мансийский, Брянский, Мәскәү арасын. Әзгене выходной булса да, йөреп кайтырга дип, значит, возможность табам инде бардыр. Нәрсә булса да. Вот. Потому что оныкларны күрәсе килә. Вот, Алла бирсә, Алла бирсә. Бу юлысы июнь азагында барса да обещали приехать. Вот, так что әйбәт булыр дип уйлыйм инде. Менә бу июнь айы минем өчен бик яхшы ай булып чыкты. Мен сезне күрдем, Аллага шөкер. Вот, балаларымны күрәм, Алла бирсә бөтенсен бергә. Алтын медалеңа кая куйдыңаның? Алтын медалеңа кая куйдың? Алтын медаль, нидә шунда документлар белән бергә ята ул шунда. Килмәдем алай булай. Искемәдем икән. Мин аны онытып бетердем инде әллә качан. Без онытыйбыз бер качанда. Может быть. Көнләшеп карап торабыз. Аны бер искә алдылар, кайчан Кәшәр мәктәбенең урта мәктәпнең беренче чыгарылышы, Кларапалар чыгарылышында шакырдылар бөтен медалистларны да. Шунда безнең семьядан, оказывается, 2 кеше булган икән медалист. Шунда гына искә төшердек. Вот, калганын инде әйтә алмыйм. Рәхмәт бик зур барыгызга да.
İşten biri keldi bit все-таки. Мен әлі 45 кеше келе дип шутлап торган идем, бөтен акча җибәрде дигәннәрне санагачтан. 30 кеше это хорошо, әйме? Вот 90 кешедән 3 класс бит инде 30-шар, 25-шар кеше идегән классларда. 90 кешедән 3тән бире келдегез, молодцы. Молодцы. Мин Миннебаева Флора. Мектепте шулай булган идем. Документлар буенча Флора. Икән хәзер Тимин ярымда яшим. Сезнең барыгызга белән күрешкәнгә шат, рәхмәт барыгызга да килүегез өчен. 3 балам бар, 6 ныгым бар. Безнең якка килсәгез, бергә безнең якта җылы сулар бар, бассейннар, горячий источник. Теләкләрегез булса, пожалуйста, килегез барыгызга. Бүтән яңалап юк. Хаманда эшлим әле. Кем булып эшләсен? Экономист, не беләм. Хәзер малым предприятие руководитель небольшой. Молодец. Мен Шайфеттен Фарадик. Бакалаврдан 88 елда гына өйләнде. Хатта белән 2 бала үстердек. Хәзерге вакытта әлбәттә яшәп ятабыз. Пенсионер. Немени? Семен подарок. Мен Ханнан Фрейс. Как был Ханнан, так и остался. Ничего не менял. Молодец. İptaşımız bilen 78 yılda Novosibirsk'e gitkenik. Şundan kayıtmadık. İkimiz de şimdi hamar tarafız. İki bala var. 4 anağım var. Birisi жаңағын atıldı. İkisini bana davet edip verdiler. Tüblerini vermediler. Al kayıttın mı? Al kayıttım. İşlep yerim ekranına. Öyle etmediler. Gerek değil demediler bana. Koyup çıkarmadılar. Ne şu? Мединесиннен башланмыйбыз ба? Мин Шакирова Альбина булам. Недер авылынан килен булып төштем. 4 балабыз бар. 7 ыныкыбыз бар. Хәзерге бүгенге көндә Җәлилдә яшәп ятабыз. Пенсионерка. Сәлам. Әле юмор хисе югалмагач инде яхшы. Рәхмәт барчагызга. Мин бик шатмын сезнең белән күрешүемә. 45 еллыкка да җыелган идек. Укытучыларга бик зур рәхмәт. Вакыт табып килгәнсез. Үзегезнең бүтән эшләрегезне ташлап, бакчаларыгызны ташлап. Шуңа күрә инде булса аеруча безнең өчен кыйммәтле. Мин Рушания Гыйләҗева үзем хәзер пенсиядә. Кызым бар, 2 ныгым бар. Birisi özümüzge aşağıdan, ikincisi özümüzge aşağıdan. Rəxətlərim yaşıyor yatabız. Bugün mən rəxətlərim sizinle aşağı geldim. Rəxmət barışaqız. İşe gittin şeyiniz var. Yerdə yok, bir нәрсә yok. Мен Закиева Сария, хәзер Газизуллина. Biz Мәсәгат авылында, Ознакай районы Мәсәгат авылында яшибез. 3 бала бар. 2 внук только. Бик ярлы гына внук. Ярлы түгел булырлар әле. İsem işe bir mertebe. Ben Başkırtistan'dan geldim. Arslanova Tevlisa. Hazırki vakitte familyam Sabitova. 2 balamız var. 4 внугыбыз var. Hazırki vakitte Başkırtistan'ın Neftikamski'dan yaraklı olup поселок Куяново'da yaşayız. Bik matur değil. Unakka kilegiz. Rahmat za vнимание. Seni izlik küttüğünde. Сактакова Миннур. Хәзер кыз фамилиясе буенча хәзер Җанатуллина Газдагайда яшим. 43 ел дөнья көтә башлаганга бергә. 2 кызыбыз бар, икесе дә әлмәттә. 5 унагыбыз бар. Хәзер эшләмибез пенсионер. Заслуга нефтяники. Вообще-то эшләп. Мин Камария Жамалтинова. Кәрим Ваидин мәктәптә. Мин хәзер Жамалтинова. Ну, иремнең фамилиясын алмадым.
İki bala var, onuqlarım yok. İyi kayırsız ikenmen diye oturam. Elimine kaydırıp seninle tügel. Minde barada. Var mı içinde şehir? İyi, bundan. Şu Nurbat'ta yaşayız. Müşeristan'da. Müşeristan. İman Kuluba güzelliği, Osmanlı'da yaşayız. İki oğlum var idi, birisini yoğalttık. Şu, bir tane yoğalıklar yok. Pensiyoner kızı, Osmanlı'da. Dur tutu jerim var değil, minikler aran dur tutu. Meni bilmeyen kişi yoktur indi. Abdülin neydim, Hazır Ahmetova. Sirena bulam. Nijinkamska'da yaşayız, Tübenkam'da. Xamiri etmişim, ben de yorulum benim bir kızım var, onuğum da yok, yoğum da yok. Benim için bu bir problemi bulup tıra kızla kelge verirge. Bar kızı da kuruma şiksiz şatmın. Rahmet kelgeniz için okutuşçularga bigirekte. Men sizin bar kızını da şiksiz hürmet etem, yaratam. Sağıngan edim dedim. Sağıngan edim dek kadı. Men Avzal Baysulu, Hadirin Zakirova. Celil'de yaşayız. İki balam var, iki oğlum var. Aydın'ın kulağı ya. Men Ahmet Şenurayan. İki kızım var, iki kızımın 4 bunuk var. Ahmet'te yaşayayım. Fakhrullin Ahmed'in basalan var. İş şonugum var. Celil'de yaşayayım diyelim de. Üçüncü yılımı Keşir'de yaşayayım. Edine koruyayım. Молодец. Молодец. Так, мен Саитов Исмағил Ғазжаныш. Что семейные традиции, уже мына біз екі малай бір қыз, ора бізді 3 яш. Менің өзімдікі де шолай, екі малай бір қыз, тоже мына оралары ровно 3 яш. Семейные традиции. Bunu İki buluşum var. Kızdan ele olay hemen ilenmeyin. Burası Ramon digeni. Olursa hemen buradan kırıktan uzlaş ilenmeyin. Olay dinle. Briga var. Bir kuşak bana okutuşlarını, nelerini birge okuyan sobaktaşlarını körge bir kuşak. Rahmat barınızga da. Молодец. Eyvallah. İldar Moğol'un köşede, Turuk köşede, Moğol'da Rusya'da durup orada toğal yapıyor. Toğallarda elbette durup orada, öte çok sağlıklı. Şöyle inşallah orada kumul patladı, yakınız köşede inşallah durdu. Молодец. Patriot. İlke bula var ya, olta bulur. В классы? Bunun için bu klas. Мен Арсланов Митхат. Үйленген. Молай бар. Молайның семьясы. Қыздың семьясы. İkisinden de birer внучка. Tağın нәрсе. Жерің көп ба? Инженер механик. Жерің көп ме, жерің? Жері yok, жері. 15 sotu yok. Koyda yaşasın. Oğaç в основном. 70'lik oğaç. Koyda yaşasın. Yaşıyoruz koyda. Yaşıyor. Hürmette ilk kvartir var. Nedir'de? Buldu? Sizге рахмет, мен шотмын ұшырашуға. Оңыштар сізге. Исен сау болыңыз. Ең біріншіден айтмақшы болам, рахмет. Мұны ұйыштырған кішілерге, бізді организовайтып, жиған кішілерге, оңнатқан кішілерге. Конечно, İlanmağanlar көбісі көресі кішілер бар екені, ну, рахмат енді келе алған кішілерге. Жорасы кішілер бар еді. İkinci mərtələ. Міне бітәлі жоқ, міне бір кішілер сұрап сатырды. Жара. Мен... Tanıştırmalım. Familiyasını. Надыров Наиль, Кашырдан,
Amır nedirden de, nedir şamayın da ama. Tak что nedir de biz mekinde. 15 sottay, 20 sottay hektar ama nadir фларнака. Yortu Tatari, yortu Samarovski. Bizning naslniki. Onu ko'p bizim bo'lib olganlarni aytarga. Hatsadirın yala. Jir barımızda da yetadi, Allohga shukr. Narsa? Uylangan mishat aytmish. İki bala. Может быть, а может to'g'ri qildi. Masalan, aytishni shunday Alloh to'g'ri aytmaydi. Maktabda o'qidik, shunga esga tushdi. Birinchi klassga bora olmadim. Yo'q. Mana bordilar birinchi klassga ama. Birinchi klassga borga kiyim yo'q. Oyoqqa da ustga kiyarga da. Avul sovetindan shulay bo'lg'ashdan kiyim olib berib portfel ama birinchi klassga bordim. Zo'rlab uzatdi. Hozir biz qora kirdik jey kuni o'yinlar ama. Qiziq. Yani sapa marhum klass yetakchisi. No Yevropayim sen nishab o'ynamaysan. Men qo'rqam o'ynarga. Avvalroq yirtilar, qo'rqib shiralar ama. Mana xayr söylesang bolalarga ama bir kimda shamaganda vaqtlar bo'lganlar. No biz Sinskiga borib qaradim. Ondan qaytdim. Neftenik, ömür boyu nefis çıkarıp başladım. 38-39 yıl nadirine, şundan 25 yıla master ulaşadım. Ben o sırayda. Onlar sağ. Şabakada öyle bir qatarda. Tamam bir qat bir rahmat chaqirganingizga. Sen sağ ol, Şirramay. Tırnap turdim da bir kezde meni o'ldira olmasin. Odatda meni umrimga ish xotin berdi. Shu ish xotinga 13 unugim bor. 4 bolam bor, birsin marhumda. Shunga eng boy kishimda men. Jirim ko'pmi deganda bak. 250 hektarı mana Paşa kazanında o'zlarına qadar 33 hektar yer bor. Bizniki. Uydaga sende asıl meniki de seniki mi? Allohga shukr, mana shu yerda bir ishladik, shu avulda turdim, shunda o'sdim. Shunda endi Alloh bilsa tegesi. Bu yerda shunda ketarmiz, shu avulda qolamiz. O'zimning ishim bilan qanaqat. O'qituvchilarimizga rahmat. Ximiya, Hanifaga yaxshi bilim bergan ekzamenni men birinchi berib o'tkirdim, Allohga shukr. Bunday bizning agronomikada birinchi ximiya turadi. Shu mana motorga o'tirib, kelingizga mana shunday ko'nglim bo'ldi. Butuningizga operatsiyani keldingiz. Eshlarni sizdan qattiq bo'ldi kishanak. Ko'ngil o'tirgan mana o'shalarga rahmatlanib suylashingiz, ko'ngil ochishingiz, bunda butun mumkinliklarni sizga berib tirishimiz, Alloh bilsa. Sizga rahmat endi o'zingizga. O'sha kichik bo'lmaymiz endi bor. Bizning chaqiruvni qabul etib olgan o'qituvchilarimiz bizni soqqan chaqda o'zlari de 30 yoshga yetmagan yoshlar edi olsa. Bugungi uchrashuvda da biz ularni yoshlar olarak bizning bilan birga ulg'aygan zamondoshlarimiz olarak chaqirdik. Rahmat sizga. Uchrashuvga kela olganingiz uchun. O'z turmushingizda bizning de o'rnini saqlaganingiz uchun. Oramızda bugünkü günge birden bir klas yetekçisi olarak bizim Hanif abi Allah'a şükür İslam Savaşı'yla beni de şundan eskine iskerip başlayıp gideyim hele. Bizim çıkarılışta Hanif abi bilen Gülsün apa eşitmalı kızları güllerini alıp gelgenler idi. Zavuş bilmesindeki bala arabasında şimdi beleyli kulların baş kıyına koyup dünyasını unutup yıkılıp yatkan savi elde göz aldığında bu neni kışlıklı bütün bizden kızların kurası kile. Yaşayan Gülsün apanın nişik yüreği savurluğu işitkendir. Bu kadar kızlarının yanında şarışır kilip bala tirasında bitirilgenler. İşatmalık savi yanında. Bizimiz eniler bulgandan sonra iske alıp koşandır şunday vayımsız şakıldık kızlar bulganımız hakkında da iske alganımız var kızlar bilen yat bulup gitkeniydi hatta. Hanif abi bundan 50 yıllık özünün birinci okuyucuların turmuşka uzatkan klas yetekçimiz olarak mektep yıllarında ulu uyuşturgan seyahatler
Мектепнең яңа ел маскарадын әзерләнүләр бер дә онытылмый. Классның иң шук, иң тыңгысыз малайлары да безнең класста малайлар күбрәк иде. Хәниф абый оештырган чараларга бик теләп катнашып, оештырышып мәш килеп йөриләр иде. Үзе мәктәпне медаль белән тәмамлаган. Заман өчен бик тә перспективалы, вузда белгечлек алган. Акыллы, сабыр, мәхәббәт ират укытучының тәрбиясе безнең өчен бик тә мөһим булган ул вакытта. Һөнәр сайлау вакыты җиткәч тә егетләрнең күпчелеге өчен Хәниф абыйның образы үрнәк үле булды дисәк һич тә ялган түгел. Бу әле кыскача шулай. Хәниф абыйдан пешәмә хәзер сезгә. Безнең Кәшер мәктәбен яратып, авылыбызны үз күреп, бирдә үзләренең гаиләләрен корган. Яңа Кәшерне балаларының туган җире итеп сайлаган өчен укытучыларыбыз Фәния апа белән Йолдыз абыйга, Наила апа белән Илгиз абыйга да рәхмәттән башка ни әйтәсең? Авылның мәктәплегенә үзе итеп калмады. Яңа Кәшернең мөхтәрәм гаиләсендә үскән иң шибәр һәм иң акыллы сәләтле сабакташыбыз Зиярны, Зияр белән гомер юлын узарга да карар кылды. Məni arıştaval. Бұлай ғана бер шатырға қыз көріліңіз. Бүгін бізге ұзын жылдар өтіп, ярты ғасыр ғұмыр кешіп, міне шундай қадірлі һәм қабатланмас қонақтар келді. Қазір оларның üzerine сөз бере келер. Фәния апа белән Йолдыз абый. Ерак араларына якын итеп килгәнсез дип, икегез дә киләсез дип киткән идегендә һәр кайсыгызны. Укытучыларның укытучысы булып җитешкән Йолдыз абый үзенең мөгаллимлек юлын безнең мәктәптән, безнең күз алдында башлаган иде дип без гомеребез буена горурланып яшәдек. Үзегез бу хакта башкача уйламыйсызмы, Йолдыз абый? Сүзлегезнең сүзләрегезне әйтегез менә җыелган укучыларыгызга. Тагын бер тапкыр рәхмәт менә монда җыелып шундай матур эшне ясаган оештыручыларга рәхмәт беренчедән. Икенчедән минем үземә дә Фәниягә дә бу авыл, бу мәктәп безнең өченгә иң якын, иң нәфис дигән сүзне мин әйтәм. Менә рәхәтләнеп, ашык итеп эшләрлек укытучылар, без яшь укытучылар булып килдек. Biz бик тиз бу группага кирдик, шушы коллектив составында. Һәм хәзерге көнгә кадәр һәр бер Кәшердән чыккан, эшләгән кешеләр белән очрашабыз икән, ул вакытта без туктый алмыйбыз. Гел сөйләшәсе килә, шушы кадәр рәхәт. И мин бик күп җирләрдә эшләдем, төрле дәврлыкларда эшләдем. Инде Кәшер турында әз генә сүз чыкса, минем бөтенләй душа поет. Татарчасын әйтеп бетерә алмадым. Вот шуның өченгә рәхмәт, бүген җыелган өченгә, оештырган кешеләргә рәхмәт, монда утырган кешеләргә. И тагын бер тапкыр әйтәсе килә. Кәшер балалары, Кәшер укучылары, Кәшер укытучылары минем үземә бик зур ярдәм иттеләр, кеше ясадылар миннән. 6 ел эшләдем, правда, 1 ел армияда үткәндә аның. Аннан соң, Шаллыда да эшләп карарга булды. Монда булган баланс белән, монда булган миңа бик җиңел генә итеп кирип киттем дип әйтү инде. Укытучы, мәктәп директоры, УНО мөдире, управление образования мөдире, булып эшләдем. Төрле ниләрдә эшләдем. 72 яшькә хәтле эшләдем, төрле должностьларда. 72 яшьтә Дегә күчтем инде. Ял итә башладым. Дөнья көтәм, балаларымны карыйм, оныкларымны карыйм. Иң рәхәте оныклар белән. Шуның өчен һәр бер тәрбия мәсьәлә. Укучыларны
yönelişleri bir vakitinde eskitsem, bana her vakitte keşer istedim. Yok bunu. Benim ikinci doğan zirim atarga. Bunun için keşer halkına bu vakitte işleyen kişilerge rahmetim benim de, Feniye'nin de bik zor. No, bugün Feniye bik ziyingan idi. No, onaklar kaytıp düştüler. Onlar kaytıp düşkenden soň indi onaklarını yararsız bunda otururuz. Biz teginde gittik diye aytıp bulmay. Şunun için Mena bunda lekti. Feniye balalarına Selamlarını topşurursunuz. Rahmet. Sizge rahmet. Noyla bilen İlgiz abi gailesi Яңа Кәшер халкының ихтирамын казанып бик матур тормыш итеп ята. Шәһәр егете Илгиз абыйыбызның кулыннан килмәгән эше юк. Үз хуҗалыгы, үз йорты белән яшәгән зур бакчасы булган кешенең мәшәкате бердә бетеп тормыш ул. Нойлап рухи тормышыбызда изге йолаларны саклауда авылдашларга зур терәк булып тора. Ике зыялы егет үстереп, аларга да яшәү кадерен төшендергән игелекле, кешелекле, әмма искиткеч тыйнак гаилә бу. Илгиз абый, безнең Яңа Кәшер кайсы ягы белән сезнең гаиләшен кадерле, күңелегезгә якын? Мен 22 yaşta keldim, haliga 73. Şundan 46 yıl maktabda, 37 yıl okuttum, 9 yıl maktabda işledim. Başka şimdi. Okutuşu var. Потому что спортзалны sürdüler. Şundan sonra kızığı bitti. Şu rahmet. Ну, мен первоначально, конечно, Чупайда башлаганым. Ну, Канадат енді тұрмыштан 3 ұнығым бар. 2 малай енді үстерлік. Шо? Шулай, молодецлар. Рахмет, Илгиз абый. Сәламнар тапшырыңыз Сәлимә апага да. Яра. Гөлсин апа белән Хәниф абый авыл тарихының яңа гасыры кешеләре алар. Бу гаилә үзенең яшәү рәвеше белән дә, халык фигыль гамәлләре белән дә авылның рухын саклап яши. Без яшәгән дәврдә шушы безнең 67-70 якын ел эчендә Татарстанда айрым бер авылның мәгариф тарихын өйрәнеп, аны A4 форматында 500 битлек китап итеп чыгарган. Ул басманың һәр җөмләсен фикерен документлар һәм фотолар белән раслап биргән бер генә тарихчыны да, галимне дә ишеткәнебез, күргәнебез юк иде әле. Хәтта югары фән йортларындагы тулы бер бүлек тә монда эшкә алынганы юк. Узган гасырның без үскән елларында өлкән мөгаллимебез Султанов Кыямага яшь тарихы буенча язмаларын, хатирәләрен туплап, шушы юнәлештә бер омтылыш ясаган иде. Менә Нараттау чишмәсе дигән китап Султанов Хәниф абыйлар гаиләсенең авылдашларга ясаган кабатланмас бүләге булды. Алгы тышлык битеннән башлап тышлыкның соңгы битенә кадәр документаль материаллар белән шуплап тутырылган бу китап фәнни яктанда, эстетик бизәлеш ягыннан да уникаль басма булып дөньяга чыкты. Бу мәйдан тагын бер кызыклы момент әйтеп калып булмый. Китапның дөньяга чыгуына үзенең зур өлешен керткән тагын бер кеше бар. Ул китапның редакторы Эшотналык бәби чагында безнең 73нче елгы чыгарылышка килгән Гөлнара сеңлебез. Гөлнара Хәниф кызы Султанова. Юк, ансыр әйтәмен. Бусы беренчесе. Китапның техник яктан башкарылышын, бизәлешен гамәлләштергән Ирек Сәгадәт улы Вәлиев һәммәбезгә таныш. Әнисе укытучыбыз Наҗия Пахарисованың да, элеккәше классташыбыз Илдус Вәлиевны да яхшы беләсез. Безнең турда язырга. Анда күбәй Нинди планнарыгыз дип элек туган жер тапшыруу буладыр. Журналист хәзердәшли колхозга киләдә даяркадан фәлән литр сөт сава һәр сыйырдан дип әйтә дә алдагы планнарыгыз ишек. Микрофонга дәләр вакыттагы апаның 3 төше күренеп тора иде. Менә шул тапшыруу истә калган. Пенсионер бик күп сөйләшә, шуның өчен күп киткәчтән тормозга басарсыз. Сез әзмәдә. Мәктәп турысына калган чагында менә сез барыгыз да үзегез сүзләрегезне әйттегез инде. Вообще-то олай дип әйтергә ярамый, мине родители хотели шофер ясарга. Потому что колхозда, авылда тормышның иң авыр җире менә шул төш. Алып барга, алып кайтырга нәрсә эшләргә кирәк. Колхозның аты калмады, кешеләргә бирүче әтиләрнең аттап кимеште. Мине укытучылар мәктәп укытты. Мәктәп талкынул. Например, Клара Сафоновна әйтмеши булмый. 11нче класста укый башладык, октябрь ай тирәсе бу кайдыр белеп алган. Син комсомол түгелмени?
Меттен шулай комсомол тулы, менің әти яны 1903-5 еллар теге ғасыр кішілері сен бит бұла бет сол ұқырға далмайлар дейді. Шулай тұрып, қортай бет кешкіне комсомолға кірдім мен, аңғыдағындар қазақ зерін сөйлеріне сыңғырақ искәл жүрсіз. Шулай тұрып, мәктеп, коллективі, оқытушылар, менен әр уақыт айтам, біздің дәуірде нешек деп апагей дейлер мәлі, мәктепті оқытушылар коллективі өзінің грамотлысы, шундай не мәғлуматлы болу яғынан апагей. Біздің класста ярты класс ортығы жоғары оқу йортларына кірділер. Ондайның бір ауылда, бір мәктепте болғаны өт. Мұнда енді мына соңынданырақ бір моментқа тоқтап алырмыз. Юлдыз Шарипшейті 6 ел оқыттым деп, мен вообще-то 5 жыл оқыттым, 6 выпуск жасады. Мені қайтарып қоштылар, март башына 1 март кересінде бір күнді қайттым, институтты бітіріп, 2-ші күн уже мәктепке келіп, райып барып, жалып кіріп, класс қаршына бастырды, шуннан башланды, и 6 выпуск жасап, шуннан нейінде. Мұнда енді Рахматуллина бар, Розы Тағын бар, Абдуллинар кеше 3-ші күн көрдім, Нуриевлар бір группа оқушылар не один раз, Тұқпатуллин, Рүстем бар, сізден алдағы бұлыста. Бұлар районда біз бірінші орын алған екен, бірнеше ел. И бұлар шушы команда деп әйтек, Қозанның 2-5 мәктәбінен қолағына 3-ші кәшір мәктәбі, 3-ші призовой орын алдылар. Бұл шунан енді мені решили районға методический кабинетта химия бойынша преподаватель жасарға, оқытушыларға рахмет етергем. Шунан барды мен приказ алырға, Загиз Динорич рономедер уақытта мұның кабинетіне келген бір қатын қыз тұра жорты гәудесі дегенде іште кабинетта жортысы ешікні бұяғында. Шунан бұлар сөйлешелер бұл нәрседер айтып шығайынды. Шунан бұл айта тәқырарлап айта. Ол бит педагогический кадр түгіл. Ол бит педагогический кадр түгіл деп 2 тапқыр айтқан ешітіп тұрдым. Бәтлешмейтен бұлар мен түрді сөйлешелер. Мен бет педагог түгіл. Мен енді химияны отыда нормально оқыдық біз. Біздегі КХТ-дан ол уақытта жоғары дәрежеде химия оқыту жоқ еді. Шунан мен айтам, мен педагогический кадр болмағаш, менің мында алға таба перспектива жоқ екен. Тоярға керек мұнан деп, шунан қойттым да заявление жазып бердім. Видимо, Загидин Абдул Загриш жетішкендеге айтып, 2 атына өтті, прокурорға барды, мен айтам, фәлен іш, закон бұзыла, мен 2 атына өтті, менің тұрдығы кінешшіні бермейлер. Шунан бұл енді бұлайда не кішілер болғандарын грамотлы, шунан бұлайды, неше бала оқытасың? Мектебізде неше бала оқытасың? Меттен бір 600 тиресі бар, енді анда күндізгілері кешілер. Сың өзіңнің ауылдашларын, өзіңіздің жерліктегі туғандарын елер балалары, сен шуларыны оқы жыл ортасында ташлап кетесің ме? Оқыты бітір, дальше біз сені поможем. Урнашырға да неге дейді. Конечно, никто не помог. Оқытушыға қойдым, отпускында бірсін бігнады. Мен оларға оқыталаймын. Міне шуннан мен нені мәктептің ташлап кеттім, менің мәктептің не кетті екен деп аптырып тұрған түгіл. Шуннан енді производствоға көшіп ішлей башлағаштың, как раз онда келіп шыққан бір ЦИСП, Менебаевский ЦИСП-да бір ватлы сернесті установкада 2 кіші өлділер, операторлар. Потому что смена сайын етер жоқ, инженер-технический работник шуннан объединимся приказ. Сернесті нефть әзірлет ранобектларда круглосуточный пребывание инженеров, технологов. Ясарғады. Солай тұрып, бардым мен Сүлайневке. Онда наркоменде Яхуд Извагельский деген главный инженер отырады, начальник операция кеткен. Шунан заявление yazып бердім, перевод білен барға. Бардым Раноға бай айтқанша перевод бермеді. Разные министерства, біз анда нешегенде нефтяниклар, мұнда просвещение кәден түген деп. Мұнан қойттым да бұл бабайға айттым айтам, міне шулай перевод бермейлер. Шунан айтты пошли, фәлен жерге. Начальник отделовқа шоқырып мінгірді. Языңыз приказ. Вызвать для использования по специальности. Шулай тұрып мен 6 елдан соң молодой специалист правалары білен Сүлейневке келіп отырдым.
Deginde avcılar qaraptara bir mektep staflar bilen veterinar sizatlar sonradan çağında olacak. Neyinde? İyi prava молодого специалиста, onda kvartira ne başkalar böyle. Şulay ettirip Neftenik bolup gittim, 30 yıl işledim. Şunda Nişik ettik, şok tıgına 7-8 17 itiyor indi kulasında bir şunun unnadı dip ettik. Özümüzden keşirmalayları kim işke sorap gele Hanifa ve işke nişik mi dip. Men pожалуйста bütün üstünde salah, bayratlar, faizler, aradikler, o da rezideler. Короче, özümüzün kadarları. Şular bilen işledim. Ondan ikincisi Etken bitmene bu 6 yılda o bir 420'ler kişi çıkargan. Onda bir 3'er paralel tular, 70'er bala deyip sanarsan bana şul çaplayın de. İyi bütün urkutunun vaditelleri neyi? Benim okuşlar. Onların her vakti Hanifa Bey bitkirelerinde kim bit bizim okuşu bizim nekkek başkaşa koruyalmıyoruz sinadi. Dolayısıyla bir vakitte dalar benim sözge söz söylemediler. Bir gün ayetleriniz var, tombulun dolcu başta. Nail ayetlerdir, nedirler kelip kakmasını kıynap geçmegeylerdir. Bana teginden zırifiyat yanından tukturup tutuşabil şultuşa. Bana şul tuştan jirinin bu yağı toju keşirdik kılırlar. Sizdikleri saman oynazlar. Nedir ne okul? Raklıgan. Bilin başlar falan. Diktur rahmet. Her barşağınızda da hizmetli. Bana şu şuatlığı bilen. Действительно, бірге Жұрттарға қайтып шыл пиғларды Мен сондай әйбет характеристика язып жіберді, оқу бітіргенде. Енді şu оқуында әйбет бітірді. Сразу қойда барсам да, iki учебное заведение бітірдім. Қойда эшлесем да, инженер техник по учету электроэнергии болып эшледім. Одақ yıllar бойы, 7 yıl бойы правком председателі болдым. Мансуровский комбинат строительных материалов. Гел Ханифамен еске түшіреді. Әйбет путевка беріп жібердігі сіз мене. Рахмет сұрайтып. Indi yigitlerimizin 4-sine söz vergen jıynam Yıldar Abuyvaliyev yigitler için küreşçi, sportçu olarak kumir bulup dursa stayıtı boyanda oynağı, hemşarlağı hatta özü de kiler yazığı bilen kızlarının da köngüllerini eser etken kişi. Bugünkü şıraşuğa ol bir yaklap uqtuşumuz olarak konak etip çakırıldı. İkinci yaktan yılını kıyıp zordan köp kişinin özüne jıygan şu beyramının tüp meşakkatlerin öz üstüne algan uyuşturucularının birisi de buldu. Yıldar abi, Keşir Mektebi sizin tırmışınızdan indi yorundu da. Aytınız bir neşe günesiz. Keşir Mektebi'nden ben bir kız işlemedim. Bulsa da? 72 yılda ben sportif teknikum bitirgach, meni Keşir Mektebi'ne jiberdiler направление bilen. Biz anda İngiliz bilen birga ishladik endi. İngiliz bilen biz kelganda Xotib abi endi sport bo'yicha Keşir Mektebi'ni olg'a chiqarib qo'ygan. İngiliz bilen ne? Продолжали просто. Keşirni yarattım deysiz indi oysa, общий. Ну, bir yarattım diye aytalmayım. Mene bizim turmuşlar bilan İngiliz bilen 2 yıl boyuna Keşir'de işledim men avulda 1 mertebe 2 buldum. Onda da ne mektep direktörü klubga jiberdi İngiliz bilen nertadir olib qaytırgan. Sportzal, kvartira, sportzal, tünde onda qaytamiz sportzaldan. Oşarga da yok, pişirişi de yok. İngiliz bilen birer stakan su içebildi de yok. Bana 2-3 günde epey повторяется. Biz onları bilmedik. Siz bizi okuşları değilsiniz. Zahir abini söyleyeyim mi? Bizim kızlarım söyleyeyim hatta. O sportzalga yürüydürü de Baksurski Mişuktar şeydiri. No, yürütediriğinde eybetkine. O kimler anı bilmeyi, o big zor. 100 kilogramma bulgandır, 1,92 var rost. Şundan bu klubga yürü bitindi, bayan bilen onda yardım iter. Qaytib kelamdi, qishqinadi, qarayım ishmalaydi, bir belakagina malay solgan deydi. Aning ismi Ilkam mende. Qolganlari o'quvchilar, maktabda o'quvchilar. Zohirga suva ekan, to'xta bayanni qo'yma deydi. Deganim bo'yi jetmaydi. Sikra so'qmoqchi bo'ladi. Bayanni qo'yganda bu, ondan so'ng deydi, birini qirov prямой degan bilan. Turasingmi yo'qmi, men ketam deb aytadi. Ota. Buni shunday qildi.
Ну, кешірде шағанма мен баянлардан нишлаптыр бек ұйнамам. Зато барақта Сүзләрен шушы очрашу күненә диеп күмәкләшеп иҗат иттек. Күңелегезгә ошап китсә барыгызга кушыласыз, менә өстәлләрегездә кәгазь биткәре ята. Юк, бергә бит инде ул. Şey yıllarının yiğitleri kızları Rüssaştırdı bizni yaşlı Keşir Süleyman'ı Ustazlar hem soğuktaşlar Her kaysımız sabırlı Sınavlarda sınatmışlar Uzdığını Күршелмәгән еллар саны арткан сайын тормышыбыздагы вакыйгалар да кичерүләр дә бермә-бер арта бара. Шушы 50 ел эчендә мәңгелеккә китеп барган укытучыларыбыз да бихисап. Безнең чорга туры килгән мәктәп директорларыбыз, завучларыбыз һәм көндә очрашып торган фән укытучыларыбыз. Безнең чыгарылышның А классы җитәкчесе Гөлнур апа Шакирҗанованың вафат булуына 30 ноябрьдә әле 2 генә ел була. Юксынлы күңелләрнең бик тә әрнигән чагы. Киноактрисалар көндәшерлек шибәрлеге, сандугачлар белән ярышырлык моңлы тавышы, сәхнәгә чыкканда үреп салган тулымнарның атлаганда үкчәсенә бәрелеп тирбәлүе барысы да күз алдында. Сабырлыгы, мөлаемлыгы үзе бер талант. Ә инде Гөлнур апа биргән тел әдәбият гыйлеме безне югары уку йортларына да кертте, дөнья күтәргә дә булышты. Хәтта филология юнәлеше сайлаучылар да үз эскәмиясендә үзләрен бер башка ышанычларга итеп, төркемдәшләре арасында күп мәртәбә гыйлемдәргә китеп тойдылар. Рәис Ханаров әйтмешли, әдәбият дәресләрендә Гөлнур апа өйрәткән җырларны без бүген дә көйләп йөрибез. Безнең чыгарылышның бу классы җитәкчесе Клара апа Мөхәммәтшинаның вафатына 2 июль көнне 5 ел булачак. Клара апа үз хезмәтенә канатларча бирелгән, тынгысыз, таләпчән, максатчан, көчле һәм сәләтле шәхес иде. Тормышта ул эшли белмәгән һөнәр, ул ирешә алмаган баскыч юк иде кебек. Спорттагы уңышлары да, мәдәни чараларның үзәгендә кайнавы һәм гаҗәеп оештыру сәләтенә ия булуы да күз алдыбызда. Нинди зирәкле сорый торган математика фәнен укучыларына мәктәптә үк вуз таләпләрен күзәп тотып укытты ул. Клара апа мәктәбебез тарихында хезмәт кызыл байрагы ордены белән бүләкләнгән бердән-бер укытучы. Бу классы үзенең беренче укытучысы, авылыбызның мәгариф династиясе вәкиле Әдиб апа Яманаеваны шулай ук юксынып искә ала.
Арабызда укытучылар гаиләсендә туып үскән балалар да бик күп иде. Димәк, бүген без аларның әтиәниләрен дә рәхмәт сүзе белән искә алабыз дигән сүз. Яңа Кәшер мәктәбенең шушы 50 ел эчендә бакыйлыкка күчкән укытучыларның барысы да безнекеләр. Алар безнең язмышыбызга нур өстәгән, белем һәм тәрбия биргән терәк булган шәхесләр. Күптән инде, күптән очрашкан юк, хәтерлимсез бергә чакларны. Күңелләрдә йөргән татлы сагыш, шул чакларның моңлы яткәре. Күңелләрдә йөргән татлы сагыш, шул чакларның моңлы яткәре. Уртак иде хисләр, айлы кичләр, без кертмәдек анда ятларны. Күңелләрдә йөргән дуслык хисе, шул чакларның моңлы яткәре. Күңелләрдә йөргән дуслык хисе, шул чакларның моңлы яткәре. Бергә откан өмет тулы җырны, йөрәгендә мең кат ятлады. Үткәннәрдән бары шул җыр калды, ул җыр безгә яшьлек яткәре. Үткәннәрдән бары шул җыр калды, ул җыр безгә яшьлек яткәре. Ул җыр безгә яшьлек яткәре. Бу классыннан Сәйфетдин елларда бик яшьли китеп барды. Аның 9-10 классларда Кәшиф апа хуҗаны оештырган, ансы мәрхүмә. Драма түгәрәге спектакльләрендә чын күңелдән уйнап йөргән чаклары инде фотосурәтләрдә генә саклана. Сирена бүген безгә җырда башкарып күрсәтер. Ушул спектакльдән без инде сөйләшкән идек, спектакльдәге җырны Сирена. Сарим Саматта арабыздан иртә китеп барды. Шул класстан Хайдаров Мансурның вафатына әле 40 көндә юк. 10-нчы классыннан Гатауллин Илшат, Гарипов Илфат, Вахавиев Раиф. Илшат үзбиючи иде бит инде, Раиф гармонда уйный иде, шулай бит. Мин нәрләрен шулай. Хуснуллина Фәүзия инде безнең арада юк. Бәлки мин белмичә калган кешеләр бардыр инде. Центрсыз, әйе. 10-нчы классыннан Галиев Айрат, Вафин Үзбәк, Зарипов Рәис, Ибрагимов Илдус, Ахмадуллин Миргасим, Мутыйгуллин Рөстәм, Фатхетдинов Ринат. Ринат 8-дән иде, мин янымда көтеп җибәрәм шулай. Хуснуллин Закир, Имангулова Гөлсинә, Шәйх Ислам Венера шулай арабызда юк инде. Нәфис Гемаев белән Әйе, алар да бар. Бар, тагын бар. 8-гә кадәр хәтта күрешелмәгән еллар арасында Нурмөхәммәдов Абдуллаһ бар. Безнең класста. Шарашуга алар әйтерсең дә кайта алмый гына калганнар. Безнең өчен алар элеккечә шат күңелле кызлар егетләр, үсмер чакның ихлас шул дуслыгын сагынадыр әле бик күпләр. Өйрәткән дә безне, кирәткән дә савак биргән шушы дөньяда. Күрешә алмый китеп барганнарга әйтер сүзләр инде дуадыр. Мәңгелеккә киткәннәрнең якыннарына сабырлык теләп, мәрхүмнәр рухына бүген биргә килгән барыбыз исемнән дә дуа юллыйсы килә. Ханиф абый, өлкән укытучыбыз буларак та, авылыбызның мөхтәрәм кешесе һәм имам буларак та бу мәсьәләдә безгә булышыгыз. Сезгә сүз бирәм. Бергә укыган классташларны, безне укыткан укытучыларны, оннан гайры сезнең газиз әтиәниләрегез, башкача якын кардәшләрегез бар. Коръән укыган вакытта шым гына булып утырыгыз. Күңелегездән менә шу бездән дуа тиеш булган, бездән дуа өмет итүче әрвахларны исегезгә төшереп, күңелегездән шуларны кичереп утырыгыз. Бу кыска гына әйтер бу кырып заллар бирсә. Әгъүзу биллаһи минәш шәйтанир раҗим. Бисмиллаһир рахманир рахим. Элхамдулиллаһи раббил аламин. Ар-рахманир рахим. Малики яумиддин.
إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين بسم الله الرحمن الرحيم ألف لام ميم ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى ربهم وأولئك هم المفلحون. Kur'an ayetlerini okubuzda bulgan hata kimşiliklerini üzünden kendi rahmetim ulan gafayla temen gamelleri kabul kılsan ile. Ecir sevapların bizlerine Kur'an ile terbiye için jiberligen Resulümüz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem ruh şeriflerine. Otta biz Adem aleyhisselam anabız Horazayallahu hanetlerinin ruhlarına. Onlardan sonra yer yüzüne gelip gitken cemiyet peygamberlerimiz ruhlarına. Bizden dua ümit etişi jide ve müminsin ebi babalarımız, eti enlilerimiz ruhlarına. Bir direkte hasla bugün isk algan bizden ustazlarımız, okutuşlarımız, birge okuyan, oynap üsken iptaşlarımız, sabaktaşlar, klastaşlarımız ruhlarına irtirsen idi. Onların bendeşilik bilen bilip kılmay kılgan günahlarını kişirip, iyiliklerini arttırıp ahir ürünlerin Rabbim üzüm ve kadar kılgan jugarı cennetlerinden kılsan idi. Ya Rabbim rahmetinden tıslama. Işburunda kıl küterip doğada oturuşu. Her barşabızın bilip bilmey kılgan günahların jarlık kalsan idi. İllerimizge, günlerimizge bereket, balalarımıza, unuklarımıza hayır bereket turmuşlar nasip et. Balalarımız, unuklarımızdan kümüllerine bir hırban şefkat verip, tilimizni, dinimizni, ümmetimizni devam etişler bulsalar idi. Kortağın günde terbiyeçilerimiz bulsa, ya Rabbim rahmetinden taşlama. Topkanmaları, tükkan kişilerin iyiliklerini görüp, özünün kuşkanlarını, ütep tıganlarından tıyılıp yaşavlarınız nasip. Ya Rabbim ukanlarımız riyadan kılma. Kabul gamellerden kılıp, kıyamet günde tenlerimiz yatan muğutlarından perde. Sirat küpürlerin kişerge sebepçi, cennetlerine kırıga sebepçi etsen ya Rabbim. Rabbana atina fid dunya haseneten ve fil ahireti haseneten ve qina gazabınnar bi rahmetike ya erhamer rahim. Mektep bakşasının şomurtları ak gülmegin kiyen boyalıda şomurt şeşeklerin dirgen idin kimler bulda iken uyanda mektep bakşasının şomurtları devgisi yülerge şahitlar Hayda kaldın ilk yol aldı iken Şu kaderli rahat minutlar Mektep bakşasının şımırtları Devgisi yülerge şahitlar Hayda kaldın ilk yol aldı iken Şu kaderli rahat minutlar You're my heart You're my heart Mektep bakşasının şımırtları Kuşağıma alam yamadan Senin isin gülgen şeşeklerden Unutulup kabat yanarım Mektep bakşasının şımırtları Devgisi yülerge şahitlar Hayda kaldın ilk yol aldı iken Şu kaderli rahat minutlar İyi rahatlandık bugün. Bütün kurası kişilerini görüp bütün sınavım vardı indi. Barda bulmadı. Barda bulmadı no. Allah'a şükür. Köbüsün kurduk. Köbüsün kurduk. İşten birim bulsa da. Bik rahat buldu, bik heybet buldu. İlgizge maladies, rahmet, bik zor. Onun şunday urnu var ikenin bilgen bulsak, elakıya gelirik. İrtege. Yara bik zor rahmet, sağ olun. Rahmet, sağ olun. Klastaşlar, rahmet sizge barınızdan kelgenleri için, organizavat etkenleri için, bizni şakırgan için, bik köngüllü etip şıraşımız duran için, barınızga da bik zor rahmet. Şın köngülümden rahmetim bik zor. Sen sağ bulup dağda koşuluyorsun. Amin, amin, şulay bulsun.
Bu indi barıgızga da rahmet, barıgızda kelgenigiz üçün çağırgan üçün de rahmet gine tugul. Biz barыбызda келдик, barыбызda yugurip келдик, şatlanıp келдик, üşüp келдик, kuanıp келдик. Şul kadar bir-birimizni күрәсебез келгәне. 50 yıl bitinde ул юбилей yılı, юбилейга bitinde күчтәнәчләр күтәреп келгән булдык үзебезчә. Бик ошады, хуҗабыз бик ошады. Классташларыбыз да бөтенесе шатланып каршы алдылар. Хуҗабыз шатланып каршы алды. Укытучыларыбыз килгән өчен нык шатландык. Шул кадәр рәхәт булды. Тагын очрашырга язсын иде. 5 елны көтеп тормый әле, елдан очрашык. Безне каршы алып, уйыштырып, барсын организовать иткән өчен Мындагы хуҗага бик зур рәхмәт. Бик зур рәхмәт. Илсияргә рәхмәт. Гүзәлиягә рәхмәт. Бөтенесе рәхәт итеп оештырдылар. Орадагы 50 ел булмаганда сыман шулай рәхәт итеп уздырды. Рәхмәт барсы өчен. Bunun çıkası bu da 50 yıl geç kuruşu, üzerine göre bir tarihi istereklik gün demiş, öyle bilin. Şimdi geldiğinde bugün mekildik, karıyız. Kimse bunu optarap karaptırarız da, onlar bir saat oturulgandan sonra уже karıyız. Bunlar da kişi kuruşken kızlar, yigitler bitti. Bu arada iskeçe, kateriler iskeçe, konuklar iskeçe. Şunday rahat көңілді көрші болды бұл. Енді мен қожа olarak енді de bütün kimseler yorar, özümüz şey eserlerine biz şimdi ona konak kilesi olgaç bütün yerlerde tertip kirdi. Ben şunu nasıl güzel teskile öyle ama şu kurumlagan şutlar kuruna başladı. Burun sistemine konak kilesi sistem tarafı iyi üzme de rahat. Sistem olsa da yerim kadar sistem yıkata teresinde yerim. Buna şuna göre sizge konaklar bir zor rahmet. Buna sınırlar kiligiz, lübe vaat kiligiz. Kop kaşık bizden. Şuna göre kişi kesemiz kuanabız, zilebileyke biz varız, şatmız. Kurunabız kömürlü bizden. Kiligiz. Kütemiz. Loy vakıtta. Elgizge bir zor rahmet indi gailesine, bir zor rahmet buna bütün yaklap. Biz onda konaklarına qaytып кетүчеләр булдык. Шундай әзер дөньяга табигать белән дә монда безне шатландырдылар. Сый хөрмәтендә ничек ул кадәр әзерләп бетереп була шу табигатьтә карасың. Хәтта бит түтәлендәге җиләгенә кадәр җыеп авыз иттереп җибәрде. Менә син кайда бу хәлне күргәнең бар. Берсеннән дә туганнарында күргәлек ни күп вакытны шулай бит. Кайткан чагына килеп беләкмәсәң. Бик зур рәхмәт барсы өчен, җырларыгыз өчен дә, якты күңелегез өчен дә, яма Илгиз Зиләгә дә тапшыр барсында. Мин бик шатланам, шундый тавышлы прямо сокланып кайтып китәм. Бер гаиләдә апа сеңел булып, тату гына бергә үстек без. Кошлар кебек таралыштык хәзер, кунак булып йөрибез. Апа сеңел булып
Рәхмәтлебез ғазиз әнекәйгә. Бүген безнең 50 еллык очрашу булды. Аллага шөкер, бик матур узды, бик күңелле булды. Оештыручыларга бик зур рәхмәт әйтәсе килә. Башлап йөрүчеләргә бик зур рәхмәт. Һәр барчасына бик күңелле булды. Рәхмәт яусын барсына да. Безнең очрашу бик күңелле узды. Күрештек, сөйләштек. Оештыручыларга, килүчеләргә бик зур рәхмәт. Яңадан да киләчәктә дә очрашырга язсын, насыйп булсын. Сәламәт булыйк барыбыз да, исән сау булыйк. Шул хәтле күңелле булды. Башына да зур рәхмәт. Оештырган кешеләргә дә, оештыручы кешеләргә дә, Илгизгә дә бик зур рәхмәт. Тагын шулай очрашырга язсын. Барыгызга да рәхмәт килгәннәр кешеләргә дә. Менә бүген 50 елда күрмәгән классташларымны күрдем. Аннан да зур шатлыкның булуы бармы? Шул хәтле бөтенесе дә ягымлы, бөтенесе дә әйбәт, бөтенесе дә елмаеп торалар. Конечно, бик зур рәхмәт. Бу очрашуга мин бик шатмын. Оештыручыларга, өстәл әзерләүчеләргә, Илгизгә, Илсияргә, Камәргәгә һәм бөтен Гүзәлиягә, бөтен өстәл курган классташларыбызга да, барчабызга җыелган бөтен классташларыма да, сабакташларыма чиксез рәхмәтем. Һәм кыска гына шигырем. Кайчан очрашулар таулар, җир titrәгән чакта. Шулай сәламлиләр улар киткәннәрне еракка. Кайчан очрашулар дуслар, йөрәк titrәгән чакта, кайгы шатлыкта бергәләп җыелгач туган якта. Очрашырга насыйп булсын, хөрмәтле классташларым. Бөтенебез дә бик довольны калдык инде бу очрашудан. Барысына да әзерләшүчеләргә дә, оештыручыларга да барысына да рәхмәт яусын. Даже фотограф сразу төшереп безнең рәсемнәрне ясап та китерде. Исәнлектә очрашырга рәхмәт бик зур. Мен инде әйтеп китәсем килә, менә Рушанияның сүзләре белән бер-ике шигырь юллары. Мин түгелме, шиксез сокланып та, туган якларына табынган, йөрәгемне якты нурга манып, кояш чыга безнең авылдан. Шул хәтле күңелле булды, шул хәтле рәхәт булды. Гел менә ат душы ял иттек. Тагы исән сау булып, 5 елдан соң тагын да очрашырга Ходай насыйп етсен безгә. Барыгыз да исәнлектә булыгыз, исәнлектә очрашыгыз.